Студиябызына каршы алабыз Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Татарстанның халык артисты Илдус Габдрахманов. Илдус абый, сәлам. Алейкум ассалам. Үзеңне бик сагынгансың ахыраймы? Тыйлагың шәкшереп отырдың. Менә кайсы чор Илдус Габдрахмановны сагынасың, Илдус абый? Менә шушы үзүктәнме, яки бала чактанмы, яки хәзергесенме? Алар миңа барысы да якын. Миңа монда ашарда теге ике камера арасында минем сүрәтем, шуңа төшердем мин аны. Ярар, әле син яшерин батырын түгел, татар артистлары арасыннан иң күп Рәсей күләмдәге киноларда төшүче артиста. Ол прорывларын алыйкмы, тигесен алыйкмы? Менә хәзер чыккан премьера салып, әнә Маковецкийны кочаклап утыргансың. Хабенский, Чулпан Хаматовалар катнашкан кинода төшүп кайттың син. Былтырмы әле, узган елмы? Ул 21-нче елда төшерелде. Пандемия вакытында дип әйткәндә. Белоруссиядә былтыр аның озвучкасы гына булды. Хәзер инде ул дөнья күргән. Хәзер менә 16 февральдән башланды аның премьерасы бөтен Рәсәй буенча һәм СНГ буенча кинотеатрларда. Һәрбер кинотеатрга барып карый аласыз. Үзегез барып күрдегезме соң әле? Фикерегез нинди? Мин барып карадым. Әлбәттә, минем анда шактый гына сәхнәләрне кискәннәр, чөнки фильмның күләме бик зур. Шуңа бөтен миңа режиссеры да аның Сергей Владимирович әйтте, Илдус, гафу ит, синең героический үлемеңне төшерә алмадык, чөнки материал бик күп, шуңа күрә сыймады диде. Үзең канәгатьме? Менә карадым дисең, үз эшеңнән гомумән канәгатьлек хис туамы син, яки нәрсә эшләдем инде дип карыйсыңмы? Юк, ул төрлечә, аның бар канәгать җирләрдә, бар канәгатьсезлек белдергән җирләрдә, чөнки ул бит инде эш аны анда гел менә булай эшләсәм яхшырак булыр иде дип аннары соңыннан уйлыйсың, ләкин син инде стоп кадр дип әйткәч, бетте, анда эшли алмыйсың. Шуңа гел әзерләнергә кирәк 150%-ка. Менә аның күбрәк төшерү процессы шагандыр инде. Ничек булды? Әлбәттә, төшерү процессы бик шады. Менә шул процессның бер көнен генә тасвирлагыз әле. Анда бит инде бару, кайту, оештыру, яшәтү. Менә сине каршы алалар. Самолеттан билет сиңа алалар. Син самолеттан төшәсең. Минск аэропортында сине яшь шибәр кыз каршы ала. Илдус әфәнде, рәхим итегез сезнең таксига. Такси бара. Таксида радионы кабызса, тынычландырыгыз музыканы, актерга комачаулыйсыз. Ул барга тиеш, әзерләнергә тиеш. Шуннан сине хастаханәгә урнаштыралар, үзеңә аерым бүлмә. Кунакханәгә идер инде. Кунакханәгә. Юк, Алла сакласын. Кунакханәгә урнаштыралар, үзеңә аерым бүлмә. Текстларны алдан биреп куялар, әзерләп куялар, син менә әзерләнергә тиеш анда. Иртән ничәдә ана сиңа игълан итәләр, ничәдә әзер булырга, мәсәлән, иртәнге съемка булса, сәгать 8-дән, 7-дән торып сине берәр джип көтеп тора. Я 2 кеше булса, микроавтобус зур гына. Шуның белән илтәләр. Аннан сиңа аерым теге вагончик махсус, аерым шунда синең фамилияң язылган. Илдус Габдрахманов дип ярар. Шунда керәсең, менә көтегез ки барасың, киемнәр киендерәләр, барасың, шуннан соң синнән сорыйлар, обедтан нәрсә ашыйсыз? Иштерле аш, иштерле ифтары, иштерле салат. Шуны кайсын сайлап аласың. Барып җитеп киенеп өлгергәнче инде обедта җитәдер инде. Юк инде, анда әзерлән, әлбәттә анда бик шуның кадәрне организация оештыру бик югары дәрәҗәдә, бик күңелле. Мин үземне теге җәннәттә кебек хис иттем, ул процесс менә дигән. Менә дигән процесста Илдус Габдрахманов кемне башкарды, нинди роль уйнады? Монда мин бу 42-нче елда барган реаль вакыйгалар Белоруссиядә партизаннар, мин татар партизаны Хабиров дигән партизанны уйныйм. Шул булган вакыйгалар буенча шушы Киселев партизан дигән, ул 300-дән артык еврейларны геттодан тылга алып бара, 1500 километр алар төнне урманнар буенча баралар. Төнне генә көндез баралар, чөнки фашистлар алар артыннан артыннан баралар. Шул еврейларны без инде затып бардык дигәндә була. Коткаручылар исемлегендә син уйнаган Хабиров партизанда булган демәк. Әйе. Аңлашылды. Сезнең текстыгыз урыс телендә булгандыр бит инде? Юк, урысча, ләкин миңа Сергей Владимирович инде урыс сөйләк үзе
татар акценті білән сөйләшергә кушты. Махсус. Хәтта Аны киноны караганда, Трас түгелдірейм. ну, конечно, чебаушты. Илдус аға, бүгін халықара оптимистлар күні. Сіз міне йығылсағыз да тұрып баса тұрған кіші бет енді. Тұрмышта? Бұл ойнап қана жүрегің мәселе. Яке шыннан да оптимист ба? Шуны білес келген еді біздің. Әгер де оптимист болмасаң, нәрсеге яшәргә? Нәрсе ярдәм итә? Нәрсә? Көңіл түшінкілігіне берілмес. Тирә яктагы кешеләрем ярдәм итә, эшем ярдәм итә, хатыным ярдәм итә, туганнарым ярдәм итә, дусларым ярдәм итә. Шул. Бізде ярдәм итәбез әле. Әлбәттә. Кайбер чакта. Әлбәттә, яшьләр ярдәм итә. Безнең театр гомумән дус һәм ул коллективта эшләү белән мин бик горурланам. Ярый, премьерың белән котлыйбыз, Илдус абый. Мондай зур эшләр киләчәктә дә күп булсын. Һәм Татарстан киносы да шул дәрәҗәгә үсеп җитә күрсен берүк. Хәзер инде тотынышып утырырга кирәктер, чөнки үзеңдә көтелмәгән сорау. Моңа кадәр төшкән прорыв киносында җаныңыз сибрим дигәч инде сине күбрәк тәнкыйтьләделәрме яки киресенчә танучылар күбәйдеме, Илдус абый? Әлеге сорауга җавапны, хөрмәтле тамашачылар, сез менә безнең социаль челтәрләрдә карый аласыз. Әлегә без кунагыбыз Татарстанның халык артисты, Камал театры актеры һәм